Зәйбездә Сабантуй бәйрәме гөрли. Быел ул 50-нче тапкыр үткәрелү белән дә үзенчәлекле. Халкыбызның милли бәйрәме гадәттәге Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында уза. Бәйрәмгә килгән хөрмәтле кунакларны милли ризыклар, моңлы көйләр белән каршы алдылар. Зәй кырларында эшләгән заманча куәтле язгы кыр эшләре техникалары белән дә кызыксынучылар күп булды. Основной посев в этом году, значит, 75% сделали вот эти трактора. Паркка төшү урынында районда яшәүче халыклар татар, рус, чуаш, керәшен йортлары булдырылган. Аларда кул эшләре, гореф-гадәтләрне чагылдырган эшләнмәләр урын алган. Мәдәният йортлары коллективлары кунакларны милли ашлар белән сыйлады. Безнең Зәй районы бит инде ипи белән данлыклы. Без ипи күргәзмәсе алып килдек. Төрле менә монда безнең бозайыннан да бар, арышыннан да төрле пешкән ипиләр. Зәй Сабантуен быел да якташларыбыз дәрәҗәле кунаклар булуы бизәде. Менә бик матур оештырганнар хәзер шушыннан. Ниләрдә менә халыкны теге мәҗбүр итү түгел, үзе чыккан, үзе йөри хәзер шушыннан теге күңелләре, аннан соң теге үзләре җыелган кунаклар килгәннәр. Менә шулай булырга тиеш. Менә яшәеш. Бик яхшы Сабантуй. Мин монда инде берничә ел булдым. Но менә Сабантуйның быел дәрәҗәсе, мәгънәсе ул икенчеле, ул үсә. Безнең хәзер илдә азрак обстановка катлаурак. Бөтен милләт җыелган, бөтен конфессия җыелган да. Менә шундый җыелыш ул безнең илне ныгыта, безнең көч бирә, дәрт бирә. Ашкынып килдек инде шабышка атлар кебек. Сабантуй җитәсе көнне шулай күңел көтеп ала. Һәм көнедә менә көтеп алганны аклады. Тамчылап кына китә, яуса да кайгырмыйбыз. Бәйрәмне тантаналы ачу өлешендә театральләштерелгән җыр биюләр белән үрелгән Сабантуй дуслар җыя композициясе тантана итте. Сабантуй бәйрәме белән зәйлеләрне район башлыгы Разиф Кәримов та котлады. Пусть юбилейный 50-й Сабантуй принесет в наши дома радость, благополучие и достаток, наши семьи, мир, гармонию и любовь. Милли бәйрәмебез белән зәйлеләрне башка мәртәбәле кунаклар да тәбрикләп изге теләкләрен юлладылар. Дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с замечательным татарским народным праздником Сабантуй. Вам есть чем гордиться. Вы в оптимальные сроки качественно провели весенне-полевые работы, что дает надежду на большой и богатый урожай. Низкий вам поклон, дорогие земледельцы, уважаемые аграрии, за ваш очень нелегкий труд, но благодарный труд. Районыбыз үсешенә зур өлеш керткән төрле тармак хезмәткәрләре бүләкләнү өчен бер артлы сәхнәгә чыкты. Сабантуй бәйрәмендә төп игътибар авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен хөрмәтләүгә бирелә. Уңышлы хезмәтләре өчен алар мәйдан түренә бүләкләү тантанасына чакырыла. 2023 елның Кыр батыры исеменә быел Зәйгра фирмасыннан Айнур Шәйхиев лаек булды. Аңа Лада Грант автомобиле ачкычы һәм тәкә бирелде. Хисләр аңлатып бетереп булмый инде, көтмәгәндә шушындый бүләк алырга насыйп булды. Үзебезнең район башлыгы Разиф Кәримовка бик зур рәхмәт. Агросила аларның да өлешләре бик күп. Бәйрәмдә халык уеннарына да зур урын бирелде. Сабантуйга гына хас булган капчык сугышы, чүлмәк вату, капчык киеп йөгерү, багана башына менү кебек халык уеннарында һәркем катнаша һәм үз осталыгын, җитезлеген сыный алды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.